Müslim районы лицей мәктәбенең төп максаты баланың табигать тарафыннан бирелгән сәләтен үстереп, аны белемле, иҗади шәхес итеп тәрбияләү. Шуңа да әлеге белем йорты гел алдынгылар рәтендә. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан алдынгы мәктәпнең эш алымнары белән таныштырыр. Заманалар үзгәрә. Бүгенге әти-әниләр, педагоглар алдына укыту һәм тәрбия эшендә югары таләпләр куя. Баланың сәләтен дөрес юнәлештә үстергәндә ул берничә өлкәдә үзенең талантын күрсәтә ала. Лицейбызда 521 бала укый. Аларның һәрберсе үзенә күрә иҗади һәм сәләтле дип ышандыра директор Лилия Хәбибуллина. Нәрсәсе белән үзенчәлекле дип әйткәндә, иң беренче без менә балаларга уңай мөхит тудырабыз. Җирлегебездә гомумән бөтен мәгариф учреждениялары бер төрле зауыклы, һәрберсе үзенчәлекле итеп эшләнелгән. Җитәкче кеше өчен абруй да бик әһәмиятле. Бу җәһәттән Лилия Хәбибуллина Мөслимдә генә түгел, республика күләмендә дә танылган җитәкче. Ул ел хатын-кызы бәйгесендә хатын-кыз лидеры номинациясендә җиңүчедә, Мәгариф һәм фән министрлыгының иң яхшы мәктәп директоры грантын отучыда. Без иң беренче чиратта белем сыйфатына әһәмият бирәбез. Һәм инде белем сыйфаты ул безнең елдан-ел күрсәткечләре югары дип әйтик. Быел менә республика предмет олимпиадаларында 20 призлы урыныбыз бар. Бу район күрсәткеченең 63% тәшкил итә. Мәктәп укучылары үзләренең данлыклы якташлары турында да белеп үсә. Эш мәгариф министрының туган ягы Мөслимдә фән һәм гыйлем өлкәсендә дан казанган шәхесләр шактый. Безнең монда төрле шәхесләр урнашкан. Мәсәлән, Шейхелисламов Рәис Фалих улы, Гайфуллин Василий Габдулла улы, Егоров Никон Романович, ул Мөслим районы Яңа Усы авылында дөньяга килә. Һәм беренче космонавт Юрий Гагаринның да укытучысы әле ул. Айсулы басып торган коридор төбәсенең йолдызлы күк гөмбәзен хәтерләтүе дә юкка түгел. Ул астрономия дәресе өчен заманча кулланма. Мәсәлән, Сириус йолдызын якынрак күрәсебез килә икән. Аның өчен планшеттагы кушымта аша йолдызны якынрак күреп һәм аның турында мәгълүмат алабыз. Әлеге берсеннән берсе матур милли киемнәр сатып алынган түгел. Аларны лицей кызлары укытучылары Айгөл Камалетдинова белән бергә технология дәресендә үзләре теккән. Лицейда төрле милләт балалары тел һәм лөгать алмашып укый. Hayırlı gün. İsenmisiniz? Barevdes. Barevdes hergeli huyrer. Aromasız karandaşlar. Dilber bizden tuğan jirimiz. Milli мәдәният асылы, milli традицияләр уку белән бергә дәресләрдән тыш чаралар аша да сеңдерелә. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Мөслим районыннан.